Мөкаддәс моңлы сазым, уйнадың син ник бик аз, син сынасың, мин сүнәмен, аерылабыз ахрысы, күпме моңлансам, қонып милли агачлар өстенә, барсы кырган, бер генә юк, җанлысы, яфраклысы. Гасырлар, еллар гизеп, шынығып, соугып, яңа бәхетле киң дөньяга аяк басканда да, Бөек Тукайыбызның өзелгән өметін ялгарлык, шишелмәгән сорауларына җавап бирерлек, халыкның зиһенен, аңын, ихтиярын путалар, бәйләгечләр арканнардан арындырырлык кына көч-хәл таба алдык микән? Бүген шагыйрьнең моңлы сазына карата шәфкатьлелек, мәрхәмәтлелек, гаделлек күзгә башка чалынамы? Хәер, без дә тукайлылар кебек каләм дә сызабыз, тормыш күгенә дә күз багабыз, туган телебезнең киләчәк язмышына аптыраган йөдәгән сыртын мичкә терәгә дип хафаланып торабыз, әмма эштер эшләнгән күп кенә кыңгыр эшләрдән һаман да аерылып булмый шул. 18 гасыр башларында, әтүгәлерәк әйтсәк 1710 елда ук Башкортстанның хәзерге Авыргазы районының төньягына килеп урнашып, биредә төпләнеп калган, ясаклы татарлар арасыннан чыккан Тукай исемле адәми зат, тарихчыларга бар тормыш нечкәлекләре, кылган гамәлләре белән бик үк төгәл билгеле булмаса да, аның даһи адашы, халкыбызның моңлы сазы, милли аң юлбашчысының безнең барчабыз өчен уртак тарихыбызда тирән из калдырганы барыбызга да мәгълүм. Шуңа да Тукай авылы бу халыкчан атамасы белән һичшиксез араларның ераклыгын якынайтучы, бар татар бәгыренә бик тә якын һәм бик тә гаҗиз җирләр булып торадыр. 1747 елда авылыбызда халык исәбен алып бару чаралары үткәрелгән була. Менә шушы чаралар үткәргән документта авылыбызда 37 ясак татары ир-ат заты яшәгән дигән язмалар бар. Шушы ук документта Тукайның бер өлеше Сокат елгасы исеме белән Сокат дип тә йөртелгән икән. Авылыбызның халкы мал асрап, иген чәчеп көн күргән. Шулай итеп, безнең авылыбыз ясаклы татарлар тарафыннан нигезләнгән дигән карарга килә алабыз. Безнең авылыбыздан чыккан да бик күп кешеләр бар инде. Аларның берсе Резяпова Мәрьям Мирсәет кызы. Ул татар хатын-кызлары арасыннан иң беренче табибә булган. Ул бездән ерак түгел, Бүләк авылында туып үскән. Шулай ук ул үзенең авылында халык медицинасы белән, үләннәр белән халыкны дәвалаган. Аны халык үз итеп яратып, уңганлыгы, халыкка ярдәмчеллеге өчен Мәрьям Тутакай дип йөрткәннән. Шулай ук безнең авылдан бик күп генералларыбыз да чыккан. Шуларның берсе Якуб Җиһангир улы Чанышев. Бу яклар халкы бик борынгыдан мәгърифәткә, аң белемгә тартылган халык була. Биредә илгәре дә Әлифнең таягын да танымаган кешене очратыр өчен зур тырышлык куярга кирәк булган. 1884 елда авылда беренче мәктәп ачыла һәм иң мөһиме, Тукайда урнашкан бу уку йортының әлбәттә тарихи хакыйкатьне торгызганда, күп кенә татар әдипләребезнең исеме белән дә бик нык бәйләнештә булуы ачыклана. Галимҗан Ибрагимовта Галим мәдрәсәсенә китәр алдыннан Тукай мәктәбенә килеп экзамен биргән диләр. Мәктәп 3 еллык, 4 еллык була. 1919 елда кызлар өчен менә шул мәктәптән ерак түгел кызлар өчен мәктәп ачыла. Һәм кызларның бер укытучысы булып Камилә Губайдуллина Чанышева була. Это новая техника, называется пластинография. Видите, эти бабочки снимаются, они Балаларымыш, укытучылары шутсыз булган мәктәпнең гөрләп кайнап торган еллары артта калып бара шул. Бүгенге көндә мәктәптә 80гә якын бала укый. Бу санның яртысыннан күбрәге Тукай авылы балалары булса, икенче яртысы күрше авыллардан сыенган укучылар. Хәер, күңлебез киң булганда заманның тарлыгы, кысанлыгы сизеләме соң ул? Әмма капканы шит яд җилләр кайрып ачканда, халыкның асылына, аның табигатенә салынган киң багланышларны сагынасы, юксынасы гына кала икән. Башка авыллардан килгән балалар исәбенә, алар тагын бер кат искәртик, укучыларның яртысын да тәшкил итми. Кайчандыр хәтта туган телендә укыткан Тукай мәктәбе үз асылыннан тайпыла, читләшә бара.
Büyük Тукай исемен йөрткән бу авыл мәктәбендә ни аяныш. Шагыйрьнең моңлы сазының авазы инде ишетелми. Милләт агачы әллә сынган, әллә сүнгән, барсы кырган, юк яфраклысы һәм җанлысы дип шагыйрь дә һичшиксез сызланган булыр иде. Меня, конечно, инде оят Тукай исемен, Büyük Тукай исемен йөрткән мәктәптә, Тукай авылында татар теле укытылмавы. Бу 18-нче елларда микән туган тел өйрәнелә башлаганда, монда укытылган ул элек татар теле укытучысы да булган. Туган тел өйрәнелә башлаганда, нишләптер численность буенча, сан буенча, укучылар саны буенча исәпләделәр дә, рус телле балалар күп дип, рус телен туган тел итеп алдылар. Башкорт теле дәүләт теле буларак укытылайы. Һәм шуннан бирле менә 17-18 еллардан бирле уку елыннан бирле татар теле укытылмый башлады. Администрациядан да шундый тәкъдим кертелде инде башкорт теле белән рус телен калдырырга дип. Чөнки анда менә ике шит ил теле бит инде өйрәнелә. Бездән мәктәптә әлеге вакытта рус теле, инглиз теле, немец теле, башкорт теле, менә шул дүрт тел арасына татар теленә урын калмады инде дип әйтсәк була. Борынгы тарихы булган, татар милли мәгарифе өчен 4 гасырдан артык көрәшкән, бу юлда бик күп югалтуларны күргән, байтак уңышларга ирешкән һәм ахыр чиктә назлы, моңлы, газиз туган теленнән ваз кичкән милләт кичергән бу хәлләрне күрү нинди таза йөрәкне әрнетмәсен. 2018 уку елы алып килгән үзгәрешләр, төзәтмәләр, ата-аналарга туган телләрен сайлап алу хокукын кулларына ук тапшырганнан соң, авыл мәктәбендә татар телен тамыры ние белән кубарып алалар. Инде 6 ел Тукай авылында халыкның туган татар теле һәм аның бөек әдәбияты 1 сәгатьтә укытылмый. Башка сыймаслык хәлләр, әкият дияр идең дә үзең күрмәсәң. Bir баткан аяк шылана диләр шул. 460 татар яшәгән авыл бу баткаклыкка ничек кенә килеп ләккән соң. Татар теле бит инде безнең мәктәптә бүгенге көндә алып барылмый. Бездә рус теле, родной язык, русский язык. Татар теле укытучысы безнең мәктәптә бар. Әле инде ул физкультура укытучысы Камалова Гульфира Рамиловна. Ул татар теле укытучысына бетереп, диплом алып, эшләргә максаты бар иде. Но безнең мәктәптә инде татар телен бетерделәр. Беренче сәбәп инде безнең әлеге көндә беләсез бит инде балалар ОГЭ бирәләр. Күп кенә внимание бит инде русский язык һәм математикага направлены. Балачага рус телен әйбәтрәк белсен диеп. Имтиханнар бирер өчен туган телләр киртәмени. Кануннарга сылтасаң, туган телләрне укытуга шикләр юк. Мәктәпнең хәтта шартлары да җитешле, укытучылары да бар икән. Кирәк булса, әсбаплары да кайтарылыр. Моңа шик-шөбһә юк. Әмма бер оя тере сайыскан очыртучылар мөмкинлекләр эзләүдән төрле сәбәпләр табуны күпкә өстен күрә ахры. Мин яратам татар телен. Без үзебез бәләкәй чакта башлангыч класста да укыганда татар теле белән башлаган идек, татар телендә укыйдыр инде. Менә мин үзем укучының әнисе буларак та мин инде татар теле балалар белсеннәр дип. Һәрбер бала үзенең ана телен белергә тиеш. Сөйләшә белергә тиеш, аңларга тиеш. Орада инде берәү икәү булса да татар балалары үз телен аңламаганнар да бар инде. К сожалению. Бик куркабыз. Бу бик авырту мәсьәләне кузгатабыз. Менә йөрәкләр яна. Йөрәкләр яна бу хәлдән инде. Менә татар авылы, монда күршедә рус авыллары бар инде. Шуңа карап, менә нишләптер Тукайда менә шулай әйтәләр. Татарча сөйләшсәң,
Менә алар действительно өйрәнәләр татар телен. Biz aktif alıp gelip boğalar münacat edip bunda вообще ne bolşaga var yürüyler bilirler. Мәктәптә инде алар өйрәнгәннәр, шуның белән дә русча сөйләшеп теге төрле милләт бар бит инде мәктәптә дә. Ә мин белән әйтәм инде минем тоже менә 7нче класста укый бер кем алай. Өйдә бер-беребез белән татарча сөйләшик, русчаны без булай дип беләбез. Ә татар теле нирәк уксыра. Русча белми калган бер бала да юк. Укырга чыгып киткәч. Ул балалар чыгып китеп барда кеше булды. Бер дә русча белмәгәннәрдән укырга кереп китте. Әтү өйдә русча сөйләшәләр. Папка, мамка, дай принеси. Тукай авылында сөргән бу хәл әхвәлләрдән бер разый кешене дә күрмәдек. Ялгышып булса да бу мәсьәләгә мәслихәт кылганнарының булуы турында да ишетмәдек. Әмма бу күмәк ризасызлык, ни хикмәт, мәктәп бусагасын атлап керүгә, күмәк тәкъдиргә әверелә дә куя. Кануннар белән чын тормыш арасы шактый ерак шул. Алар яраша да, яраклаша да алмый. Хәтта салкын чәйне өреп эчкәндә, туган телеңне саклау, яклау бу гаделсезлеккә ыргылып чыгар өчен Арысланда йөрәк кирәктер. Кайчандыр хәрби генераллар үстереп биргән бу уңдырышлы туфракка мондый орлыкның ләгүе хәзер инде тансык. Мин резко против, но әйтәлмим. Бик зур гына тавыш булды ул. Которые родители хотели, которые не хотели, но, по-моему, все равно заставили подписать документ. Шулай. Хәзер уже бәләки балалар татарча сөйләшә дә белми. Әле үсеп килгәннәр. Ни дисәң дә, әмма туган телеңне өйрәнү бүген Рәсәйдә дәүләт тарафыннан һәрберебезгә бирелгән хокук. Моны авыл халкына кем аңлатыр? Һәм бу халыкларның мәнфәгатьләрен яклауда диңгезләрне упкыннарга чигенергә мәҗбүр итеп, кыек бәйләнгән бу көлтәне турайтып, ерак чакрымнарны якынайтып, халыкның йөрәгенә ачкычны табарга тиешлеләр киңәш бирсә, кул сузса, телсез тукайлыларга тормыш әйләнәсендә йыгылмаска мөмкин булыр иде. Юк шул. Һәрберебезнең ызбасы кырыйда тора. К сожалению, наверное, есть такой момент, что в том или ином районе могут выбрать больше в качестве родного русский язык. Это, наверное, характерно в том плане и для других регионов. Но здесь надо больше разъяснительную работу проводить самими родителями, потому что как система образования, мы со своей стороны, как Министерство образования и науки, органы местного самоуправления, которые осуществляют управление в сфере образования, и, конечно, сами школы, они создают все возможности для изучения, а для этого возможности у нас имеются. Что мы подразумеваем? Это, конечно, учителя. Учителями у нас родных языков, в том числе татарского языка, школы обеспечены. Более того, сегодня более 600 учителей у нас в системе образования именно в школах работают учителями татарского языка. Бүген Башкортстан Дагыстан Республикасынан кала Рәсәйдә иң күп милләтләр яшәүче төбәк булып санала. Бу милләтләрнең туган телләрен укытуга да игътибарыбыз зур ди төбәк түрәләре. Моның өчен махсус программалар төзелә, дәреслекләр бастырыла, укытучылар әзерләнә. Хәтта 7 баланың туган телен өйрәнергә теләге булса, бу теләкне тормышка ашырырга алар әзерләр икән. Даже если 7, даже если 9, но независимо от количества, мы предоставляем право изучения родного языка. Допустим, у нас изучали латышский язык, белорусский язык изучается, украинский. Кстати, мы единственный субъект, где в качестве родного языка есть изучение украинского языка в 2 школах. Немецкий как родной идет тоже, мы единственный субъект, потому что в большинстве регионов немецкий представлен как иностранный язык. Но если мы смотрим историю, у нас есть немцы, которые уже с 19 века были заселены на территории Республики Башкортостан, и они до сих пор продолжают сохранять, изучать свой язык и свою культуру. Вообще, как я уже обозначила, это регулируется законодательством, но, кроме того, руководством республики, конечно, уделяется большое внимание. У нас есть государственная программа. Они всегда были. Последняя программа, которая была принята в 2018 году и действует с 2019 по 2024 год, называется государственная программа сохранения и развития государственных языков Республики Башкортостан и языков народов Республики Башкортостан. Никсон алайса 1 миллионга якын татар яшәгән Башкортстанда
Татар баласының нибары 26% гына үз туган телен фән буларак мәктәптә өйрәнә. Бу мәгълүмат башкорт татарларының конгрессы съездында Мәгариф министрлыгы вәкиленең чыгышыннан алынды. Татарлар саны ягынан иң күп яши торган районнарда туган татар телен өйрәнү нинди дәрәҗәдә икән? Бу саннарга күз салсаң, имәнеп китәрсең. Илеш районында 2019 татар баласының 1300 генә туган телен өйрәнә. Кыйгы районында 1167 татар баласы булса, шуның яртысы гына 549 гына татар телен укый. Язучылар төбәге, Илһам чишмәләре ургылып аккан Бәләбәй төбәгендә нибары 366 татар баласы үз туган телен өйрәнә икән. Татарлар иң күп яшәгән Дүртөйле белән Тоймазы районнарында да хәлләр мактанырлык түгел. Татар балаларының яртысы диярлек бу фәнне бөтенләй укымый. Һәм иң аянышы, иң күп татар баласы яшәгән Уфа районнарында 6000-гә якын баланың 3/1 генә татар телен өйрәнеп үсә. Мәгариф министрлыгының вәкиле әйтүенчә, туган телләрне сайлауда күз көйге ата-аналар язган гаризалар, үгетләүчеләр, дилбегәне ныграк тартучылар булмагач, чыгымчы бу юртак атны изгә кертеп булмый шул. То есть статистика идет, да, но это характерная ситуация не только, наверное, но для многих субъектов. Как уже говорится, сегодня вот не зря же мы говорим, что мы должны работать именно на то, чтобы родители, и, конечно, не только родители, но и общественность, общественные организации работали на то, чтобы сохранить родной язык. Потому что татарский, также и башкирский, также и чувашский, марийский, удмурский, любой республику возьмите, у нас национальных республик не так много в составе Российской Федерации, у всех есть такая проблема. Я думаю, что финансово мы обеспечены, вот все возможности есть для изучения. Но на местах надо, чтобы дети проявляли сами интерес, у них, чтобы была мотивация. И учителя, наверное, в этой стране надо прислушаться их самим родителям, чтобы качественно преподавали свой предмет и как-то мотивировали, больше детей привлекали к своему предмету. Уфада урнашкан балаларны татар теленә өйрәтүче бу Якшәмбе мәктәбе быел үзенең 20 еллык юбилеен билгеләп үтте. Бик тә күркәм вакыйгага әзерләнгән бу оешманың һичшиксез милли мәдәниятне яңартуга алып барган, балалар һәм яшьләрне халкыбызның горыф-гадәтләре һәм күркәм үрнәкләре рухында тәрбияләүдәге эшләрен, уңышларын безгә дә билгеләп узмыйча ярамас. Өзәкенче 3 елда безгә рус балалары да йөри башладылар. Рус телле балалар инде алар, рус теллеләр. Әнисе татар булып, әтисе рус булып, менә шунда инде катнаш рус телле балалар. Алар да кызыксынып укыйлар инде. Нәйтеп, беренче без инде без әлифбадан башлайбыз. Аннан сөйләшергә өйрәтәбез. Монда педагоглар шин күңелдән урысча әйткәндә от всей души относится к развитию татарского языка. Якшәмбе мәктәбенә 150-дән артык бала йөри икән. Бик хуп, бу шактый зур саннар. Әмма Якшәмбе мәктәбе ул өстәмә белем бирү йорты гына бит. Төп белемнәрне балалар үзләре укыган гомуми белем биргән мәктәптә алырга тиеш. Бу Якшәмбе мәктәбенә йөрүче 150 баланың барысы да диярлек Уфаның 128-нче мәктәбендә укый. Менә бу инде чыннан да зур саннар. 7-9 бала гына түгел. 150 бала татар теле фәне буенча тулы программаны үзләштерергә хаклы булса да, моңа үз ялларында балаларын җырларга биергә йөрткән, сөйләү күнекмәләрен тудыру урыны юк, аралашу өчен мөхит юк дип зар аткан ата-аналарның ни хикмәт, теләк омтылышлары юк. Основной дәресләр үтә инде якшәмбе көнне. Мондый көннәрне дә укытабыз балалар. Бик шат булып йөриләр безгә, яратып безне. Әйтәнәләре дә йөри, менә шундый матур концертларга киләләр. Телләрне өйрәнергә кирәк инде. Чын күңелдән ул кирәк була безгә. Унытмаска. Преподаватель безнең нәкәйбәт, яхшы.
Öğretti. Җитә мисезгә белән? Җитә, җитә, Син яхшымы? Да. Бирәләр җитәрлек, ну, һәр бала үзе возможности белән бит инде үзенә ала, запоминать итә. Бу бәләкәй чакта бит инде быстрее запоминается. Без үзебездә уже рус теле белән кушып сөйләшәбез. Бер сагать эчендә әлбәттә телне өйрәнеп булмый. Өйдә әти-әниләр белән, әби-бабайлар белән сөйләшсәләр иде дигән өметтәбез инде. Кайсы районнардан киләләр балалар монда? Бүтән Уфаның төбәгеннән инде ул Максимовкада бар, Ерак, Шамонина, Дорогина, Дема, Инорс, Сипайлова, Проспект, менә Тимашева, бүтән яктан киләләр инде. Бүтән яктан киләләр. Иң төп менә аларның төп сәбәбе нәрсәдә? Ни өчен ата-аналар монда кертергә була балалар? Без ышанып калабыз инде татар телен, шулга яратулары көчле булудан, менә шул Ерактан килеп укыйлар балалар. Татар мөхитен өйрәнергә, гореф-гадәтләрен, чөнки без татар телен генә өйрәнеп калмыйбыз, класстан тыш бүтән булган чаралар ул татар телендә алып барыла. Бер үк чәчәктән бал җыеп булган кебек, бер вазгыять эчендә кайнаган халык да бу шуар заманнарда үзенә кирәклесен таба ала. Уфаның бер читендә урнашкан булса да, бу татар гимназиясенә балалар бик күп районнардан агыла. Чөнки монда телне дә, мөхитне дә саклап калыр өчен укытучылар белән берлектә ата-аналар зур тырышлык кылалар. Татар теле атнасына 3 сәгать керә. Әле аның иҗади үсеш, милли җыр, бию түгәрәкләре дә бар. Бу эшкә һич нәрсә дә һәм һич кем дә комачау итми. Моңа ниндидер өстәмә чыгымнар, яисә рәсми карарлар да кирәкми. Теләк кенә булсын. Димәк, монда инде телне һәм әдәбиятны генә өйрәнеп калмыйча, балалар инде актив рәвештә инде мөхиткә дә шумалар, татар мөхитенә, әйме? Мен инде гелдәйтәм, татар телен татар дәрестә генә өйрәнеп булмый. Татар телен өйрәнер өчен мөхит кирәк, аңа бер-берсе белән оралышу кирәк, бер-берсе историяны белмичә дигән кебек инде татар телен генә булай сөйләшеп кенә белеп булмый. Бүтән балалар да инде монда татар телен укый, әйме? Әмма аларның дәрәҗәләренә карап 3 төркемгә бүләсезме? Без аларны классны җыябыз да 3 классны, 2 классны бүләбез 3 төркемгә, аның инде икесе бер программа белән укый, ә берсе руслашкан балалар дибез инде без аларны. Руслашкан балалар дибез, алар икенче программа белән укыйлар. Димәк, сезнең менә соңгы менә теге вазгыятның үзгәрү белән сәгатьләр саны үзгәрдеме, юкмы? Укытучылар эшсез калдымы, юкмы, бармы шундый шартлар? Юк, безнең андый проблема дип әйтим инде русча, андый булмады, чөнки 3 сәгать безнең 3 сәгать иде ул, 3 сәгать калды, кемгә кирәк ул артты да. Минем укытучыларның сәгатьләре 25 сәгатьтән башлап 30 сәгатькә кадәр алып баралар. Сәгать җитми дигән кеше юк, кирәкми булды дип торалар. Чөнки внеурочная деятельность ул шулай ук түләүле, кебек, дәрес кебек. Шуның өчен, пожалуйста, укытканчылыгы бар, укыткана. Алтылармы сез? Булар татарча яхшы сөйләшәләр, карыйм әле. Шулаймы ни? Сез үзегез Уфадан. Сезгә татар теле кирәк булачакмы? Ни өчен? Бабай белән сөйләшергә. Бер-берегез белән нинди телдә сөйләшәсез? Татарча сөйләшергә тырышасыз инде, әйме? Моны нык биеп күрсәтәләр. Ансамбльгә йөри. Әйдәлек, берәй хәрәкәтләр күрсәтәләр. Менә без кушабыйк. Ай, молодец, шәп булды. Шатлыклардан да, борчулардан да күңел Тукайга тора кайта. Шагыйрьләрнең гомере безнең хәтер белән исәпләнә диләр. Татар халкы яшәсә, Тукай сүзе дә яңгырар. Тукайны яшәтү өчен татар халкы үзе исән калырга тиеш. Бер дә тилмермә халыкка сөймәсен, барсын, аның күкти сүнә торган сөюдән ни хәер барсын.
Бик Тукайбыз әллә кайчаннан без бәян иткән бу хәлләрдән хәбәрдар булган кебек. Аның шулай күрәзәлек итүеннән гаҗәпләнеп, тынсыз, өнсез каласың. Бик тә шома булып тоелган бу дөньяда халык язмышына тап яисә кир салучыларның булуына да аның артык исе китмәгән ахыры. Чөнки язмыштан узмышы юк дигәнгә һәр халык үз тәкъдирен үзе тарта дип әйтеп куясы килә. Әмма кабыныр-кабынмас шәмнәр яктыртып, абыныр-абынмас барганда тегендә монда бәргәләнгән җаннарга үз өметен сыендыручысы да Тукай үзе иде бит. Алай булмаса халык зур ул, көчле ул, дәртле ул, моңлы ул, әдип ул, шагыйрь ул дип әйтеп калдырмаган булыр иде.